Камераны сөндірдім де, сүт аларға келдім де, шулық еске түсті. Тігі не сатқан нелері аларының нәрсе жемішлер. Облепиха деп атылар. Облепиха деп. Ашханаға кірдім де сөйлешем. Анда ханымдар мені біле. Сауыт сава еуші да, қатта тігі официант қатта анда. Ашхана болса да, кафедір бәлкі ол. Официант алар кетіріп қоялар. Қатта бірсі бұршылып ята сенің дес ашың суына әлі нәрсе деп сөйлешіп, біреулі сөйлешіп тұрған ем. Шында сауыт сава еуші білем. Екіншісі мене жетіштіруші айтамын, әде суына енді. Шул айттым міне. Көпмі көрсеттім видеода. Кабардино-Балкарияда түрлі рызықларды жетіштірілер. Мен айтам міне урамда билер айта. Аларға айтқан нек міне мен айтам шығармайсыз. Бар бейті міне дүниеда файдалы нәрселер шул хатта шул мен айтам. Қара шалқан деп атылар. Ол бейт шыңып ята. Алар шул банкға балған ise. Тұтыналар бұлар ол балға нехатлы ақша керектігілей бұлайды. Мен айтам кіші алмайды. Мен айтам сіз шикарлы нәрсені шикар тұтырасыз да кіші баллы нәрсені ала деп ойлайсыз. Ол қазір мен айтам кибітка бар. Урам тулы пекарня деген анда тулы баллы ризықлар түрлі. Тағы қарса баллы. Бұл кіші шерлесе ақшасын қызғанып тұр. Мен ол қатта мен айтам. Олашақ файдасы болса. Білелер бейт, халықта мәсен білелер. Барасың сен базарға әлі. Бір базар, зор базар, мен видеолар ясаған. Қатта шундаларын тігі слоган деп атылар. Мұнда бүт нәрсе бар деп қатта. Енді мені үндамейм енді. Айтырлар бұл дұшман екен деп видео ясар едім. Міне фәлен бұйық, міне бұйық деп. Әлік нәрсегіне болмаған е, қазір қызғаншық ақша жоқ. Жоқ анда. Тігісі жоқ, мұнсы жоқ. Керек нәрселер жоқ. Әлі мен мәселен зор базары шахардың ескі түбәгінде мен аларны гіл yazып тұрадырым. Ол базарда нәрсегіне болмаған түрлі районлардан келелер сатырға шында сатып та тұралары, сатып алушыларды бек көп халық енді ағылып тұрадыр. Бұл яңа шахарда мәселен алай болмайдыр. Қазір енді керісінше. Шында енді базар директорына нәрсегіне бөлек итмәгенлер. Мен аны yazып тұрға шелді. Біз енді біраз достықта яшады тұрдық десе бұла. Мен ағы барам да, шында кабинетті сөйлешіп отырабыз. Мен базар хақында сұрашам да, түрлі шунасын yazып шығарам бір мақала бірінші бетке. Шында әлі бір серия шықты, шында Қазанға жібергенде әлі жауаптар сарқатип меңе. Анда десінен башқа енді белгілеп қойғанлар енді кімге алтын қалам берірге деп. Енді мен тоқтатырға тұрышы. Мен айтам, үмітсіз бір шайтан ғана дедім де, татар конгресіне барғанда, бірінші татар конгрес шында кіртіп ұзатып қойдым. Әлі есімде шунасын мен, шул материалларына. Шунасын Шаян журналына кірсем, алар бір рәссәмі мені қатта яхуди кіші, алар әлі ауыр яшадылар ме кабинетінде мені коллега журналистикан деп шәй білен сыйлады. Анын стаканы, немі, бакалы ярлы біткен қатта. Ол аны темір шыбық білен урап, түрліше қызық шунды, шун білен шәй ішіртті. Шул есте қалды енді. Алар көбісі рәссәмлер енді дүния қалдырдылар енді қызғаншыға қаршы. Шуай жәскелі. Шунасың? Не, оңышылы болды? Бірінші уақыт ұзғаш әлі. Айттым, енді редакцияда тұрсам, Қазаннан газет келген бірінші бетте yazғанына шулай деп меңе бірге шілеген ханым айтаны газетте фамилияң шыққанды бірінші бетте хатта алтын қалам деп. Нәрсе айтасы келе жемағат? Алмай халық де. Шул тігі мен базары торында шелеп кеттім еді. Мен антығы Түркияға барғанда міндер үстіне қоясың нешіктір. Әне бар бейт түбәтейлер, күзгілер хатта ол түбәтейді. Ол сары bizekler nişter şıkkan kışkına vak küzgüler anda şundi hatta neydi baranan indi min dersine elle bir nesesine tuturalar ya min dersine koyalar şunu al qaytıp men
базар директорына берген едім. Мен ойлап тұрам, бұл базарда нәрсе генә сатмадылар бит, Түркияден алып келіп. Нәрсе генә сатмадылар, ассортимент түрлі. А бұл шатланып кетті. Мен айтам, әллә күрмәдіңме? Юк ди. Шунасын мен аңладым. Теге саудагерлер кеше алмаячак дип, менә ширпотребны алып киләләр дә торалар. Җәмәгать ул ширпотреб булгач, халык ала, аны бит хакын котырта алмыйсың, һәр кайсы алып килә, аны алалар дип. А моны алмыйлар дип, 1-2-не ал, бәясен яхшын әйтеп куй. Кемгә кирәк шул ала. Алар саудагер, бу сатылмас, менә бу сатылмас. Сатылмаса бүләк итеп җибәрәсең, ичмәсәм, берәүгә. Шунасынан да бар усушка, утруска дигән товарны һәр кайда да ни скидка нәрсә дип әйт, со скидка сатыла дип, тагы нәрсә дип котылырга була бит. Менә мин мәсәлән вакытында газетта эшләгәндә акча җитмидер. Шундан инде күп мәкаләләр чыга башлагач, мине персональный хезмәт хакын куйдылар, шунда җитәдер. А башта юк. Мин аны ничек эшләйдерим? Китаплар алдым да саттым. Шунда акча ясадым хатта. А китап кеше яхшы бер кыйбат китапны алса, мин бик алмаган китап алдым бит, инде кире кайтарга уңайсыз. Миңа хатта ул теге бер анда оптовый бер кибетме, нәрсәме булды хатта китапханада. Шулар җибәрәдер. Миңа ышанып, алар инде акчасын да шулык сорамыйдыр. Саткач кайтарырсың ди. А мен де аларга уңайсызланам инде китапларны кайтарырга, менә бу сатылмады дип. Кешегә тырышам ничек итәргә. Кемдер ала кыйбат китапны яхшы дип. А мен шунарга бушлай теге берәүдә алмаган китапны арзан булса да алмыйлар. Шуңа күрә менә бүләккә дип биреп җибәрә идем шулай. А ул тагы әйтәсем килә, саудагәрнең сәләте булырга тиеш. Мен шул теге мәдәният йорты шунда Тукайның бәйрәме булды, апрель айында ахырында кояш пешерә. Шунда ханымнар утыра, бина янында, күләгәдә сатып утыра китапларны. Мин алардан килдем дә 2 томлы фаворит дигән Валентин Пикуль, Екатерина хакында, икенче Екатерина. Шул хакында язган китабын алдым да өстәлдә утырам, сөйләшеп, журналист язарга килдем мәкалә. Тукай бәйрәм ничек узды дип. Кешеләр узып бара, китапны сатасың дип миңа өндиләр. Мин дә шаяртып әйткәнем, сатам дип. Кеше шунда ышанды да күпме тора. Мин инде әзрәк шул хакы белән җибәреп саттым да җибәрдем. Асыңдан уйлап торам, тик мин акча ясый алам бит дим. Бардым да тагы бер шул 2 томлыклы алдым. Аны сатып алдылар. Тагы бардым. Акчасын өстәп саттым инде. Шунасын мин тегеләргә әйтәм, саудагәрләргә. Никсез менә тегендә халык бит йөреп торанда, агылып тора, нигә сатмыйсыз? Анда кояш пешерә ди. Сез уйлап торам, сез китап сатырга чыктыгызмы, әллә кояшның шәүләсендә утырырга, күләгәдә утырырга, шәүләсе түгел инде. Бинаның шәүләсендә, күләгәдә утырырга килдегезме? Менә шулай, алар миңа әйтте, менә шундый китапханада без алабыз да ди, теләсәгез килегез, сатабыз ди. Шулай мин аны почтага да тапшырдым, редакционда. Көннән ничә тапкыр кирсәм, алар фәлән китапны саттык, фәлән китапны саттым. Мин бер өлешен үзенә акчасын алам, бер өлешен аларга бирәм саткан өчен. Шулай акча ясадым, Аллага шөкер. Бу алмыйлар имеш. Бәрдә һәммәсез һөнәрче, ягъни специалист беләләр инде. Халык менә алыр, менә алмас дип. Сез чыгарып куйыгыз. Кеше төрле фикердә тора. Кемгәдер ошый, кемгәдер ошамый. На вкус и цвет товарища нет ди. Кемдер әйтә, на любители ди. Шул кебек ул инде даруларны кеше бит тишерләгәндә, Алла сакласын, ул бит төрле ысулларга күз ташлый инде. Менә бу файда булмасмы? Менә бу файда булмасмы ди. Инде тырышасың, әйтәм бит хатта. Ярый бер 3 литрлы банкаларым бар, бал тулы хатта мин аларны. Шул яз көнне битердем теге. Чөнки ул теге Кама буенда күл, әйттем бит, шунда күл буенда шишмәдән салкын су, анда зыяны булмас ие. Мин теге мучадан чыгам да шунда тирләп
яңадан тагы тирләп шунда чыгам да шулай үпкәгә бәргән ул. Инде балконда бер ягымдагы яткач шунда ага башлаган сулары. Мин уйладым шул балконда ятканга күрә, бәлки ни әллә күгәрченнәр анда чыкканга күрә, әллә балконда салкында ятып үпкәгән бер якка яткач. Инде яз көнне үпкә шул авырткач, бронхитме нәрсәме, хатта шуны ниттем инде мин. Кара шалканны алып күп итеп ничә килолар, фәлән акча чыгып китте. Шулар белән бал белән ашадым күп итеп. Артык сизмәдем. Дөресен әйтсәң, артык сизмәдем мин аның файдасын. Шунысы менә шул әйттем бит Кавказмы шул менә Эльбрус ягына барганда, Кабардино-Балкарияда базарда хатта миңа әйттеләр, менә бу шунардан файдалы, үпкәгә файдалы, менә ди шул наратның шишкалары имеш, нәрсә дип. Аны мин инде алып кайткач та берсен ашап куйдым, хатта чәй белән рәхәтләнеп. Алар сатучылар бездә монда, ул ди бал ни хәтле тора. Сезгә бушка килсен, шикәр тутырыгыз да шуны, хакын котыртып куйыгыз. Инде нәрсә әйтәсе килә? Нәрсә әйтәсе килә ул? Шул бер әйтте кеше, мин бер колак белән ишеттем дә, мин ага бик игътибар итмәдем. Тауга менеп төшкән инде, үпкәм авыртмый башлады ди. Миндә шулай булды. Мин элек салкын тисә, менә мин сүндереп куйдым да йөтәлләдем әзрәк. Салкын тисә, менә хәзер әйттем бит, кәҗә сөтен салкын эчтем дә шул тамак авырта. Үпкә авыртмады җәмәгать. Чөнки миндә шул тауга менеп төшкәч, анда йөгергәләп йөрдем, җырлап, Коръән укытып, кычкырып, нәрсә. Ул тауга менеп хәлсез хатта йөрдем, авыр тау, анда карасыз әле, Верхний Балкария дигән хатта карагыз, нинди тауларга мендем. Анда 20 яшьтәге, 25 яшьтәге егетләр, мин алар белән ярышып, хатта шул өскә мендем. Аллага шөкер, аягым авырты 1-2 көн хатта, соңадан буыннар авыртты, бетте хәзер Аллага шөкер. Менә нәрсә әйтәсе килә. Шул файдалы булды. Төрле усул белән кулланырга кирәк, төрле усул. Өметсез бер шайтан гына җәмәгать. Әгәр дә без сез нәрсә бар ул эзләгез, төрле усулны эзләгез, төрле усулны. Әле теге шаяртып әйтсәң, бер анекдотта бар бит. Тетя, а чё же вы замуж не выходите? Урча әйтә ул. А меня никто замуж не берет ди. А вы тетя всех спрашивали ди. Шул кебек кешедән сорагыз. Бәлки бер кешенең киңәше файдалы булыр. Чөнки ул теге нәрсә организмы чирне специфичный диләр. Кемдер чирли, менә шушы белән файдалана. Әле укыгансыздыр, мәсәлән, О Генрида, аны инде экранизация ясаганнар хатта. Аны кем әле шул бездә булды, Никулин, Вицин, Маргунов, шул Вицинме әле уйнады монда. Хатта бер кеше карак керә бер байның өенә, ул кымылдый алмый ята. Аның ревматизмы бер нәрсә икән. Икәү дә бер чир булып чыкты. Сөйләшә, ахырында алар, менә син нәрсә кулланасың? Мин менә фәләннең майын кулланам. Син нәрсә кулланасың? Мин менә кулланам ди. Шулай әйтә. Инде теге әйтә нәрсә ди? Каракмы? Әйдә ди. Нигә ресторангамы кирип ди, бераз азрас ишик әле бер хәмер эчемлекне ди. Теге хуҗа әйдә ди, каяндыр көч таба да, хәл таба да, азар турып, инде буфет нәрсә инде шул теге акча кая саклана, шунда кулын суза башласа, теге карак әйтә, "Яр инде мин түләрмен" ди. Алмай инде. Күрдегезме? Карак килгән илин таларга. Инде сөйләшеп китәләр шун кебек. Ул бит алар нәрсәсе мәгънәсен әйтәсе килә. Төрле усуллар кеше куллана. Ширдан катылыйм дип. Нәрсә инде тауга менеп төшү, зыяны килмәс инде. Менә файдасы була. Күрдегезме, кемгә ничек файда китерә? Әле туганнарым киләдер, 3нче елмы юлга җыйналсак ди, без йоклый алмыйбыз хатта, йоклый алмыйбыз ди. Мин әйтәм, мин киресенчә, мин менә юлга җыйнала башласам, мине йокы баса. Күрдегезме, кемгә ничек тәэсир итә? Менә шулай әйтәсе килә. Әйткәннәр бит теге гомеопатический доза ди, аз гына кулланырга була һәммәсен. Карарга ничек организмны тыңнарга, файдасы бармы, юкмы? Файдасы булса, нәтиҗәсе кулланырга була. Менә шул белән тамамларга рөхсәт итегез. Мин сезгә тырышам файдалы киңәшләр бирергә. Шуңа күрә инде сез артыгын кулланмагыз, карагыз, чөнки кемдәдер менә медицина алып бардым, анда әйтәсем килә,
кішкене порция белән куллансагыз, ул алай зыян булмый. Шул ук кеше күп ала нитә? Беренчедән ул кішкене порция кулланса да, әкрен ул файдасы бар аның. Кеше бара-бара ул шунасын организм өйрәнә, көйләнә дә, сизми башлый, ярдәме килми, ширдән котыла алмый кеше. Шуңа күрә ул никтер күп куллана башта. Башта кирәкми күп кулланырга. Аз гына порция нәрсә куллансаң да. Үзеңне тыңлап кара кирәк, гәүдәңне. Ширлиме, юкмы? Менә шуны әйтәс килә ул шундай принципта үзеңә карарга кирәк. Киңәш булса, аз гына. Кемгәдер килешә, кемгәдер килешми. Әнә базарда хатта бер Кавказдан килгән бер егет мактанып әши бурычны ашап куйды. Ишәк карынга файдалы ди. Ишәк карынга файдалы җәмәгать, әмма теге туры кишка бар бит. Нәрсә дип, ишәкме, нәрсәме, прямая кишка. Анарга бик зыян китерә ул ди. Шундый ди. Яман ди ул бигрәк ди, шундый кызыл әши бурычны ашарга ди. Ана корейслар, хатта японнар алар рәхәтләнә башлый. Безгә килешми ул. Кавказда да алар элек борыннан ашап килгән, мәсәлән, мин Оренбур өлкәсендә авылда үскән, без әле сыр итне дә ашыйдык, тәмле дип, тагы нәрсә, әзрәк бозыла башласа да бер нәрсә булмыйдыр. Бер тагы шул вакыйганы сөйлим дә инде тамамлармы бәлки. Университетка барганда каникулда, әле яз көне кайтып килдек без. Ничектер бәйрәмгә шунда килгән, һәр кайсы алып килгән, әниләр биргән теге тәмле ушкыларны ашадык. Шунысы искә төште. Минем алып килгән сарык бәрән ите целлофанда эленеп торадыр тәрәзәнең теге ягыннан. Кояш пешергән дә бу бозыла башлаган икән. Алар әйтә, ис килә. Мен әйтәм, аны шулай була инде дидем. Ул әзерләтсә сыр булса тәмле диләр хатта. Булар мин күп булса шул итне ашагач бер генә теге барып унитазны каралап килдем аз гына. Алар 2-3 тәүлек арасында гел ничә тапкыр барды. Чөнки алар ит ашап йөрмәгәч, алар организмлар көйләнмәгән, шуңа күрә алар түзелмәде. Шул таг әйтәс килә, ураза вакытны менә ураза беткәч 3 көн гаит. Шунда казак халкы берсенә чакыра кунакларны. Безне Ташкент ягыннан Үзбекстанга килгәннәр туганнар. Алар анда итне сирәк күрәләр. Шуңа күрә алар итне ашап йөрмәгән. Алар килде, безгә кунакта булды. Шул 3 көн арасында йөргәннәр, аштан ашка. Алар эшче катып, нитеп, азапланып, әллә гафу итегез, әллә тышкаклапмалар, нәрсә тышкаклагандыр бәлки. Шулай эшләр авыртып нәрсә булып йөрде. Чөнки көйләнмәгән организмнары. Организмы көйләнмәгән булса сезнең артыгын ярамый, аз гына була. Нормасында хатта ярамый. Белмисең, нәтиҗәсендә нәрсә була? Реакция, организм реакциясе нинди булачак? Каян беләсез? Шуңа күрә аны хатта минемчә кулланып карарга кирәк. Тик кечкенә генә порция, аз гына шуны үзеңне карарга кирәк. Аз булса ул алай организмга килмәсә дә ул барыбер сезгә хәбәр итеп тора. Миңа ошамый, миңа килешми дип тора. Әгәр дә файдасы булса, сизә башлыйсыз аз гына. Үзегезне организм тыңларга кирәк. Менә организм белән татулыкта яшәргә кирәк. Урысча әйтмәсәк, согласие инде. Исән сау булыгыз.